А это точно аскорбинка? Хорошо. Парацетамол? Кто-то контакта не дохилила. Сам не взял и скинул. Ой, Игорь, мы не дал. Kim? Ayдар. Ну, конечно, енді бушқа bilmez. Сам 20 güne bulsa. Приветики. Бізде бір атна өтті, шүбірекеп пішіргенге. Ровно. Bir adına buldu da. Biz вторник күні отырға бармадық. Жоқ, хоккейден не как раз не хоккейға бармадым. Бүгін ішпешмақ пішіреміз. Хәлдер әйбет, Аллаға шүкір. Әйбет сем. Бір яңа жыр. Но, иногда. Ну, еще привет. Хороший ход какой-то. Останьтесь до конца прямого эфира и увидите, что же мы приготовим сегодня. Көрсетейін де нені? Сәні? Ішегіңні. Ішегімні. Рахмет. Hayırlı kişiler hemmegizge de. 60 kişi olmuş gari. Pişiremiz iş pişmak. İş pişmak demli bulsun için. Eğer de demli iş pişmak pişiresiniz kilse, anın iti обязательно avuldan enici bergen bulurga tiyiş. Berengisi tozu avuldan enici bergen bulurga tiyiş. Soğanı tozu. Pamırı onu magazinski bulsa da yarayı. Hem aşırıga gerek обязательно şulpa bilen. Tozu avuldan kilgen it bilen pişirilgen. Kaz itleri, urdak itleri salır. Yok, sen de yanından muayene edip istedin öyle. Mında tağın saldım urdak mayı. Turap. Nijni Novgorod sizge zor selamlar. Nijgar yoqlarına. Tağın siyaqlardan qaraylar ekan bizni. O'sha bu bizga deb yozib yuboring Majarabga. Ha? Qanday? Marat chaqiradi. Ey Marat, salom. Alo. Necha xallar? Нормально. Харали, послушай, мне надо брать жибергани. Может, у тебя есть время послушать? Айдар Абай срочный ответ ждет. Другим отправлю идеи. Позвонить, да? Вроде песня хорошая была. Ладно. Ладно, под... Ага, да. Так, uxlağım yok деп ettiler mi benim? Да, нормальный уклон. Mine bulsası нормальный uxlağım var. Ты кішін құртың, ал может алар бұл эфирні қарамағандар. Qaramaz. Немалдан привет. Bana kız hele ey. Тәтіш районынан, Уфадан. Mine çut kına me. Çut. Balda. Үш пішмақ пішіреміз. Mine çut сиңа да мен çut. Самое главное, с душой дей, хатын дей пішірсе дей, тәмлі болады дей. Білемегіз, мен вақыт қана помидор тұрайым, свежені бик сочный болады деген. Ал еткені yok. Üç pişmakka mı? Üç pişmakka mı? Üç pişmak с помидорами. Ну, міне мен мой салам енді, теге құш майы. Күгәчен бірем. Сарманнан сәлем. Шәп, дегендер. Сарманнан итәк әлмәткә келебіз біз. Татар жыр білән. Келігіз. Сарман бір әлмәт ерақ түгі бет. Тамаққына ұртып тұрады. Biz kişi Əgirci'deydik. Bugün püşkürüp, uyanıp, işe varıp yine kupne işler kaydık.
Yamalıdan selam jiberdi. Farrah Bugün kılan. biz Orşa'da bularga tegishli edip bitdi. Büyük dağdan selam. Благотворительный концерте. Ну, Кызмашка каршы балаларны да калдырып булмады бер кемгә дә. Шуңа күрә тем более тагын 2 көн концертлар. Ну, кызым инде, ну, ишең ортачак. Rahmet. Ничего, Kırıtı iyi değil. тырнакларымны күрә что ли? Нет? Ne апалар абалар? Arşadan selam bana как раз arşalar selam. Она селемет, видишь, мы Так. снимаемся как. Mesela против меня например. Противне әзерләп куйсаң, не пергамент куягызмы? Dedim bu kadar keyin bu balığı uğraş avcılara. Барыбер. Әйдә, киләле, а? Нет, исәнмесез син, как правильно? Sevmesin. Вот, кызым, молодец. Еще надо сорарга. Хәлләрегез ничек? Sevmesin. Шигырьне тәки өйрәнәләр әле син белән. Можно купить? Что это тут? Менә чуть-чуть кылам. Нет, да получится. Шәбез авылына сәлам. Ama Юлиям, kim? Юлиям дигән кеше. İtekli çempionlarga привет. Чемпионларға. Sen Руслан рахмет. Лиам Ай. Привет, привет. Так, Пепа кірген. Так, bu bulmagan mı araba? Булган. Бер юқарак җыен. Yukarı şey. Sabır kamırına da. Һәр вакытта теге шишмакларны бәләкәй припёсысы килә, но не получается. Привет, привет. Илсур инде Илсур, бәрәңгесен турап куйган, итен турады, суганын турады, он алып чыкты кибеттән. Мин ни при чем инде, как всегда. Yukarı irterek 4-5 yaştan alır. А чё так? Что было тут без В смысле нет? Кур, молодец, син. Эй. Так. Ковальчук вообще 12 yaşta Hakkı'ya kelgan kishi. Tamam. Yani 3 yaşta o'zida kishiydik. Нәрсә кирәк сезгә? Тимә, тимә, тимә. Чуть-чуть кына мен тимер белән бүләм. Мәгез. Монда бар кыш-кыш. Мә. Ә син сәлам әйтәсең булам? Минем да, не привет, привет. Мен hiç şuga бәхетле дә şey alam. Пресно? Oğlum var mı? Tamam. Bir şey suzula. Böyle gele gitme. Bu. Просто этот. Хәзер. Büyük ne? Kamera falan yaramaydı şu anda. Үзе камыр ашаган сайын диета каптырга кирәк. Bizde unkan ileri var iken. Es şolalar. Шулай мактап торасыз да, алар масай китәләр алар. Могут так тебе порезать. Просто тебе bakma neyin bereket. Интересно. Инде хәзер мин аларны курыккан мишен просто тойды. Привет. Так ты забарайся. Майладымсың? Майдана керекне просто. Не помешает инде. Анда юк берсе кызым. Selam kanlar güzel. Яңа җырыбыз. Төгәл бер атайлык. Sen kontakta kırttın mı? Әйе.
Тегел büratnaylık çeburek pişirgenden soň biz gittik jir yazdırana. Büratna uzdy. Da. Şuşa jirler. Ayda jirimiz? Ongan igene tugul üzülüş hatınga papal degen. Ne hayır. Kimdir birisi yazgany bit, äli bit o процесс bilen надо уметь управлять. Главное организовать. Управлять мен сен үйренишкенше да инде әнеге булшалдым авылда. Считаешь, вы в прятки что ли играете? Нашар хатын булса битинде ир шайтырып кыланмас ие. Дөрүс әйтәсез сез. Кимдир инде кыланчык дие мине. Ja. Была вообще не была ли бы? Тогда бишли и хезде молодцы, потому что лишь хатын. Ну да. Ключевое. Ну, да. Эгер атырлы вакытлар була инде, биз талашмага мүмкүн жок. Мен Лениногорскийдан деген. Сәлам Лениногорский якларына. Нурания. Сәлам. 74. Нурания апайын далас. Yok mu? Kabir katında şey almaydı yani. Şöyle şu. Balalar. Так, bizim malay yaşlı 18. 9 даже. Да. 19-го года, ровно начало. Мы как раз ждали, чтобы он был начало года, а не декабрь. Потому что якобы в хоккее это очень-очень важно. Ай-ай. Ой. Ой. Тимонда, ой, Тиме. Да, bir burpır sikildi yani. Kamera Тиме. Ай, бу-бу. Коя Митимер. Митимер. Мен апаларга мында абыйларга привет айта келем мында. Митимер. Кем Мин мында? деген улам, мин. Müslimге менә сезгә ничә яшь? Ким я? Müslimдә сезнең концерттан көтә. Алла куәт бирсен, рәхмәт. Мөхәммәд камары гөрнәтмәгән өчен эшләр сорагыз. Сурсан чеше? Сурган чеше? Нигә җиде. В смысле? 27. Сен 32 туган. Короче, минем шулай. Мен менә 25 яшьтә тукталып калган идем, һәм инде минем 30 яшьлек юбилеем булды 2 ел элек. Нарсын, менә хәзер бит инде мин Илсурдан сорыйм, миңа ничә яшь тула әле дип, лайка 31 әйтәм. Как 31, если 30 бар, 31 бар, 30 елга? Мин дә хәзер 30 яшьтә тукталып калдым да, и все, шуның белән. Да, Руслан. Февральга чаклы это хорошо. Март включительно. В спорте. Ул Сен минем камерамны. Буша пластилин түгел бит. Теге Асылбике. Жөн. Теге жөн. Тыңлап утыр, Хаваҗар абыйга белән сөйләп җибәр. Нәрсә пешерәсез? Эш пешмәк пешерәбез. Күренеп тора шуны сөйләсәм. Менә шунда әйбер. Әгерҗегә бардык, әгерҗедә инде Оливер Маккензи безнең белән барды. Кем ул? Африканец егет, күрә нәрсәдер монда зачем елмыз.
Afrikanец егет шулай да, а бәлиш будет дейме. Бәлиш yaşamış абай. Бәлиш. Итеңдә инде концерттан соң чыгардылар бәлиш. Һәм шул бәлиш өстенә ул салды оливье салаты. Прям шунда 3 кашык такой огромный оливье салаты шуны ашап бетерде. Хәзер без инде шакатып карап тордык та ладно. Тагын бүлекме бәлиш диләр. Да можно чуть-чуть. Тагын шул хәтлек бәлиш бөлеп, шул хәтлек оливье салаты салып. Оливер абыегыз малай. Төбе белән бергә бәлишнең. Бәлишне урдыгына. Татар апаларына, әбиләренә инде. Рәхәт, үзләренә ризыкларын тыңлап ашаттылар. Чит вакиленә. Рәхмәт. Егетсез кызлар булса кул күтәреп бирә дигән. Бар жуай туган. Жо. Ничек? Мандаринчик. Егетсез кызлар булса кул күтәреп бирә дигән. Тамаша. Балаларыбызның исемнәре шундый. Рәхмәт. Тырыштык. Егетсез кызлар булса, тамаша итеп. Понятно. Монда аңгылар бар микән? Монда күбрәк мамочка утырады. Мин Раил булам дигән. Шабыз. Мин сор булам. Бүген алабам. Не памятаю. Через 3 года, значит, набор у вас. Терпение вам, родители хоккеиста маленького, это нелегко, но оно того стоит. Кстати, тегат надо. Yok, душанбе көне тренировкада безгә тренер әйтте. Бала үзе ребенок сам должен, говорит. Нидән сорыйм ди, балалардан сорыйм ди. Сезне әти-әнигез заставлять итеп алып киләме монда? Или үзегез әти-әнигезне уятып, алар иртән сәгать 6-да 5-тә турып баралар. Мәсәлән, уятып әти-әнигезне үзегез уятып, әйдә хоккейга дип әйтәсезме дип. Бер әти-әни сөйли ди, без тормагач, уянмагач, бала үзе торган, җыенган, баулын алып, кәшәкәсен алып, такси чакырткан һәм үзе киткән. 10 яшьлек бала. Вот это хоккейга любовь. Гөлназ апаның прямой шигыры тулы аншлаг тагын шигырь яздым Гөлназ апага багышлап дигән. Паның прямой шигырым тулы. Менә бит яулыкта бар. Алдык инде. Актан шакларына күп сәлам рәхмәт бүген яшамас микән. Менә шуңа яулык бар, уклау бар. Менә буны шатмаска мөштәр шул. Хотя яулыгы да бар иде инде. Или менә күбәтәй. Уклавы да бар иде. Бүген яшамас микән. Алар табырлар, шулмагыз. Нәрсә булды әле улым? Әйдә. Нәрсә ки? Су кирәк, что ли? Карасың. Нәрсә кирәк? Что надо? Ну, алың гөлдән шуннан, кара. Кара булды. Просто миңа кичкенә генә ни белән эшләгән. Менә олы белән эшләгән, уже икәсен таптым. Нәрсә булды прям под лопаткой. Хәзер 3 пишмакны тыгып җибәрәбез. Аннары китәм ванга. Балалар белән. Алар менә бер үзем. Так, безнең синең бетә что ли хамы? Ну, җитәрендә җаным, күрсен булсын. Син постоянно Рәхмәт, әле булсын. Рәхмәт. Ой, Мира. Привет. Молодецлар сез. Ди Эльмира алё. Айдар Низамов. Казаннан сәлам, бәхетле булыгыз, рәхмәт. Где ты читаешь это все? Слушай, что yazılan. Мен просто думала, что это ее таныш кешеләр. Булар просто подписчиклар. Гүзәл Камалова, эшме Турсмайлик. Красавица, да, красавица. Глаза слепляются уже, смотрит в разные стороны. Айдарга сәлам әйт. Санифес шәп булды, рәхмәт Гөлназ апа дигән. Ул Санифеста өчен мин килеп төштем чанадан. Битем белән бәрелеп. Ничә? Радость это мы переживем. Син кояшлы көне, хыялдагы үнем, бердән син. Ише тавыш биткән, клублары салкыны. Клубка ремонт ясаганнар Кырымда да.
Şunu eteyim öyle. Жылылық кіртірген ұмытқандар. Вот. Ничего соққан Солқын болды, қатты білмеді. Малай боларға тиіштігі. Сен қияшлы күн Вот, өзлері де біліп тұрсындар. Бірден бәрім менсен Риза болсам егер Мен келсем, бұлам мұны шықшыма басыға, бұла. Сізгеданнан сәлем. Аха. Акырдайыз қала. Акырдайыз. Бітті бүті ол біткен мұнда. Мен сені бәкелейін. Біткен, бітті. Бара алып кел, мұнда сумканы бара алып кел. Алтынларға кәді Гүлемішім марар енді көбейт Сітнағы маратон әймет. Айда жырла. Жырлайын екінші куплетні. Сен ауырға алма. Сен нәрсеге алмайды? Ғажапқа қалма. Сен ғажапқа қалма. Көңіліме Ну, жырлайын демей. У меня же слуха нету. Өзлеріме тұтырса. Нәрсе? Ашат башқа келмейсіз ме деген. Вот онға. Келер біз, салғалыса. Ну, жырлайын дейді. Сен ғажапқа қалма, көңілімді аңла, көзлеріме тұтырып қарада. Сен ғажапқа қалма, көңілімді аңла, көзлеріме тұтырып қарада. Yalnızlıktan yıllık, palmınların bulut, yalnız üstünden arada. Yalnızlıktan yıllık, palmınların bulut, tek yıldız üstünden arada. Нәрсе olur? Güzel urazıvı kız alıp kaçtan eken bilme yani. Çömni? Evet. Вот буду знать. Yok hiç paradis iş. Реально? Ты оставить некому. Ortadan içe deyiz. Қайда концерт? İçe deyiz onu. Bu жерде. Ben onların kaldırı akışı yok. Көрмедік, енді іштейдім әлі Қарайлы. Міне бұл тоба турында сөйлесім келген. Міне бұл тоба. Міне бұл тоба менің қуарт әбейімнен қалған тоба. Bu idi benim enideydi. Enide benim bana kızım. Mene şundan da şunda iyi bir tebrik şey. Protein tığıp çıkarım. Selam Yusuf abi. Sen ne yapıyorsun? Kadar iyi ben. İş pişman pişireriz güzel. Koya ver abi Zeynep. Koya. Koya. Koya ne kadar var? Neyse gereksin. Traktör gerek mi ne? Papalям, синий трактор едет на... У него прилетает что-то плохо. А мы как давай? Pişmak var. Çok iyiyiz. Mucize değil. Sizce zakaz kadar şeyiz. Güzel bakmışmış. Bitti mi senin konser? Давай, Kırgız. Telefon sorayım. Thomas Baron. Oldu mu? Так, biz iş pişmaklarını hesap bitirdik. Bir protein oldu. Bir toba bula hazır. Pişkeş aşağı ko'rsatamiz. Пока-пока. Пока. Собас. Bugün yaratan men. Давай пока. Kırgız konakta.